Қорған бик сиздирмәдем, һәм бер алып утырдым да үземчә ашап утырам, шуннан мин җырлап алдым. Мин җырлаганнан соң бу минем яныма чыгып бии башлады. Дуслары да чыкты һәм минем яныма килеп, хөрмәтле Иркә дип русча инде сезне биюгә чакырырга мөмкинме дип, мен әйтәм, мин биемим. Биергә килмәдем мин. Мин бит үземчә җырчы. Биеп йөрүде инде менә хәзер дигән бала мин үземчә. Ярар дип, шуннан соң тагын фотка гына төшергә мөмкинме соң дип. Шулай итеп менә шундый игътибар биргәнен бирде дә инде үзенчә миңа да инде җылылык кирип китте инде. Ан хәле ураза тоткан идем. Ураза тоткач бит инде авыз ачканда бит Хуҗадан сорыйсың. Теләк телисең бит. Көн сайын сорыйдырым, кешегә әйтмичә генә. И Аллаһ Тәгаләм, бай булмаса да ярый. Bir яхшы кеше бир инде. Тагын балалар табасы килә. Кызыма яхшы әти булардай кеше бир инде. Әйбәт кеше бир инде. Байлыгы да кирәк түгел дигәнем. И Аллаһ Тәгалә, ничек сорадым идем, шуны бирде дә куйды дим. Ул да минем кебек теге гади генә гаиләдән егет. Шуннан соң инде менә шул туйдан соң мине интернетта тапты. Анда инде ВКонтакте дигән җирдән. Шуннан әкренне аралаша башладык. Көтүп тордым. Әгәр дә мине очрашуга чакыра икән үземнегенә, мин бармаячакмын. Барсам да теге ни генә инде, булай гына теге вакыт үткәрешне дип уйлап йөрим инде үземчә. Бу миңа әйтә, әйдер теге паркта йөрибез ди. Үзең белән кызың Айсылында алды. Ә мин әле аңа Айсылның барлыгын әйтмәгән дә идем. Минем өчен шундый күңелемә шундый җылылык керде. Мин бит инде хатын-кыз мине бер генә тапкыр свиданиягә чакырмадылар. Тик мондый тәкъдим минем өчен беренче булды һәм шул ук моментта күңелемә җылылык керде. Парк әлбәттә мин кызым белән бардым. Ул бер роза миңа да һәм кызыма да бер роза алып килгән иде. Икенче җылылык әз генә йөреп алдык та инде шулай паркта нидә ул инде теге тәрбияле гаиләдән әнисе укытучы, завуч булып эшли. Математика укытучыларын беләсез нинди икәнлекләрен, минем кайныным, шундый. Менә шул очрашуларга Айсылны үзен генә калдырмаганны белә бит инде ул. Бер квартирада, бер мәле квартирада торадыр. Һәрвакыт мин Айсылны үзем белән йөрттем. Озак та үтмәде инде, мин моңа әйтәм, мин синнән 4 яшькә алырак та Артур. Балам да бар, әниең нәрсә дияр, апаларың да булыр дим инде. Курктым инде, теге бик менә булай итеп, "Эй, килдеңме, Иркә килен" дип, әлбәттә, беренче моментларда каршы алмадылар. Миңа күрсәтергә кирәк иде, вакыт кирәк булды, анда да үземнең нормаль кеше икәнлегемне һәм аны ничек итеп яратканымны аларга күрсәтергә кирәк. Шулай итеп озакка сузмады, курыкты бугай, ычкындырырмын дип, берничә айдан соң әнисен, 4 айдан соң әнисен авылга сырарга җибәрде дә куйды һәм без тагын сораганнан соң 2 айдан соң өйләнештек куйдык. Ничә ел инде хәзер сез бергә? 11нче елга китте. Субханалла. Әйе. 2 кызыгыз бар. Әйе. 3 кызыбыз бар. Айсылда безнең кызыбыз. Айсылга бер тапкыр да әйткәнем булмады. Кызым әти дип әйтте. Никахтан соң да аның бик нык бүтән балаларга карап, әти дип әйтәсе килгәндер дигәнне аңладым инде. Мин хәзер аңлыйм аны, үзе дә шулай ди ул. Хәзер бит инде үсеп буйга җитте, бөтен нәрсәне ачыктан-ачык сөйләшә алабыз. Никахтан соң да берничә вакыт үткәннән соң әти дип үзе эндәшә башлады һәм ничә еллар бергә яшибез. Артурга бик зур рәхмәтләрен әйтәсем килә. Менә кабул итте кызымны, үзенеке итте, укуында да булышты. Бәлки укулары да менә шулай әйбәт булуы аның аркасындадыр. Ул бик грамотный кеше дип әйтим әле, бик китаплар укырга яратучы кеше, бик умный кеше дип әйтим, акыллы. Безнең кебек авылдан чыккан кеше түгел дип әйтим әле. Без авылдан бар бит. Интеллигент. Интеллигент ирак шундый. Рәхмәт аңа, менә тагын 2 кызыбыз Аллага шөкер үсеп килә. Әминә безгә 8 яшь, Сөембикә безгә 7 яшь. Әминә 1нче классны бетерде. Гел бишлегенә ут чаткысы диярсең, Аллага шөкер. Бик дөрес итеп мине бик кырыйдан карап